qonaqlarimiz Shek-Shekdan ovoz aytamiz. Rahmat. Rahmat yana. Hozir biz o'zimizning o'ngishlarimiz bilan sizning bilan da o'rtoqlashib ketarmiz. Rahim aytamiz. Mana qaraymiz endi borib. ipik ibetinde kerasin izlediği iken böylesizdir indi. Çünkü min ömrüm boyu şaşkan urgan kişi süt dip itti, hektarlar dip yaşayan kişi bana
Президентыбызның указы белән татар телен үстерү һәм саклау комиссиясе оешканнан соң аны җитәкләргә туры килде. Хәзер менә шушы үлчәүгә салып булмый торган шушы мең мәшәкатьле нечкә эшләр белән шөгыльләнергә туры килә. Биредә Арчада менә мәктәптә гомуми милли белем бирү үзәгендә булдык. Мин мөкиббән киттем бу коллективның эшчәнлегенә. Һәм алар һичшиксез әйтәләр, инде без педагогия көллияте белән бергә эшлибез дип. Һәм балалар бакчасыннан тотынып, анда мәктәп, көллият, бу искиткеч бер тулы, берсен-берсе тулыландыра торган иҗади организм. Һәм менә биредә дә әлегә кадәр күргән өлештә мин әйтәсем килә, безнең Арча районы үзенең менә мәгарифе белән, үзенең педагогия көллияте белән бергә Тукай ватанына тугрылыклы, туган телебезгә тугрылыклы, һәм тулы җанлы, милли җанлы, үзебезнең рухыбызны, телебезне саклап матур итеп яши дигән шундый күңелемдә кичерешләр, уйлар. Һәм инде әлбәттә безнең телебезне Казан арт сакларга тиеш. Шушының кадәр әдәбият әһелләре булган, Тукай бүләге лауреатлар булган, безнең шундый көчле татар теленең чишмә башы булган Арча җирлегендә булмаса, без аны кайдан эзләргә тиеш булыр иде инде. Һәм менә бик рәхмәтлемен биредәге һәр бер чыгыш ясаган кешегә, хәтта менә бу залда утыручыларга да, сез бит барчагыз киләчәктә дә шу биредә үзегезгә белем алганнан соң, белгечлек алганнан соң, авылларда, районнарда, бәлки күбегезгә шулай ук мәгариф учреждениеләрендә эшләргә туры килер. Һәр берегез шушы белемне, шушы булдык милләткә таратырга тиеш буласыз бит инде. Яшәтик әле телебезне. Татар теле ул матур тел, ул бай тел. Татар теле дөньядагы, планетадагы иң дәрәҗәле 14 телнең берсе. Һәм һич шигем юк бу телнең сакланышына, аның үсешенә. Хәтта галимнәр әйтәләр, татар теле нинди тел? Татар теле кадәр үзенә кыска гына сүзләр берлегендә иң күп эчтәлек туплаган телләрнең берсе татар теле дип. Дөрес, без татарлар буларак инде үз телебезне матур итеп сөйләшә белеп, аның өстенә русларны сокландырылып итеп русчада сөйләшә белергә тиеш. Без булдыклы, сәләтле халык. Менә безнең комиссия эшчәнлегендә Фәрхәт дигән егетебез бар, 7 телне камил белә. Менә татар егете 7 телне. Шуңа күрә инде үзегезнең милли җанлы булуыгыз белән, татар булуыгыз белән һәм татар телен матур белүегез белән сез соклана һәм горурлана аласыз һәм бергәләп менә шушы илгә, көнгә, шушы матур эшчәнлектә хезмәт итәргә. Исәнлек, саулык телим, уңышлар телим үзегезгә барчагызга.